Илгиз Исламов ярдәме белән район үзәк хастаханәсенә эксперт класслы өр-яңа УЗИ аппараты урнаштырылды. Диагностика һәм медицина ярдәме күрсәтү сыйфаты да әлеге аппарат ярдәмендә һич шиксез артты. Илгиз Исламов район хастаханәсенә даими ярдәм күрсәтә һәм бу аның беренче генә бүләге түгел. За последние годы наша больница пополнилась огромным количеством, очень большим количеством медицинского оборудования, в том числе это и компьютерный томограф, который у нас поступил по нас проекту. Это вот у нас ультразвуковой аппарат экспертного класса, который нам подарил Исламов Ильгиз Закиянович. То новое оборудование, которое у нас поставлено, львиные доли из которых именно закуплены за счет средств Ильгиза Закияновича. Илгиз Исламов шулай ук лаборатория һәм андагы җиһазлар, флюорография, рентген, колоноскопия кабинетлары, каты үтү аппараты, терапия һәм хирургия бүлекләре эшчәнлеге белән дә танышты. Новый аппарат у нас экспертного класса. Большое спасибо Ильгизу Закиевичу за такую возможность работать на таком аппарате, который повышает наши функциональные возможности, диагностические возможности. То есть мы очень рады. Изгелек эшләрдә суга сал, әлеге әйтемне Илгиз Закиевич үзенең девизы итеп сайлаган. Эшләгән эшләре турында мактанып йөрмәгәнгә, гади һәм гадел булуы белән дә зыялы кеше ул. Кернәп менә елдан-ел оборудование алабыз, булышабыз, нитәбез, тырышабыз. Менә шу больницада йөргәндә генә дә кайсы күрше, кайсы туган, кайсы дус урамга чыгасы икән, аның бөтене дә таныш. Ул бит мөслим халкы, мөслим кешесе. Тем более авыл җирендә без монда берсе беләләр. Әгәр ул кешегә булыш алсаң, кешегә ничектер җиңеләйтә алсаң, тормышын, сәламәтлеген рәтләргә булышып була икән, нигә булышмаска? Профессиональ җиһазларның табибларга авыруларын тикшергәндә төгәл диагноз кую, дәвалауны оператив һәм сыйфатлы итеп үткәрү мөмкинлеге бирү бәхәссез. Бүгенге вазгыятьтә иң мөһиме табибларның Гиппократ антына тугры калуларында. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.